Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi ajmain. Shunday iki zo'r tushuncha bor islom dinida. Onun ismi atalar tavhid deb. Tavhid. Buning qopma qarshisi shirk deb atalar. Anata misal tavhid o la ilaha illallah. Alloh bir deb tanu. Alloh bir. Shirk degan so'z tengdash qilib. Tengdash qilib. Eng zo'r so'zlar u la ilaha illallah tavhid so'zi Alloh taala bir deb tanu. Самый zo'r gunoh sanalgan islom dinida ul shirk Allohga tengdash qilib. Самый zo'r gunoh. Ул кеше үтерүдән дә зурак була, әтие әнинең рәнҗетүдән дә зурак була. Чөнки Аллаһ Тәгалә тиңдәш кылу, ул Аллаһның хакына кирү була. Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм иң зур гынах тимнә шушы Аллаһка тиңдәш кылу ди, в то время, когда Аллаһ та безне бар кылды ди. Безне бит Аллаһ бар кылды. Аллаһ бар кылгач, нишә кешеләр башка затка табына алайса. Кемгә табыналар башка затка? Мәсәлән, христиан дине табына. Христиан. Алар Аллаһка да табына, Гайса пәйгамбәргә дә табына. Яларның 3 илаһ килеп чыга инде. Ничек 3 илаһ килеп чыга? Отец, Сын и Святой Дух дип әйтәләр. Кем ул Отец? Ул Аллаһ. Кем ул Сын? Ул Гайса пәйгамбәр, Иисус дип әйтәләр. Кем ул Святой Дух? Ул Җибраил фәрештә. И шушы Аллаһ Тәгаләнең табигатын Гайса пәйгамбәргә дә бирделәр, Җибраил фәрештәгә дә бирделәр. И шушы 3 затка табына башладылар. И бу ул була, ул хатта ширк Аллаһка тиңдәш кылу була. Шун белән алар зур гынахка кирделәр. Ә без әйтәбез ла илаһ илlallah, Аллаһтан башка илаһ юк, бер Аллаһка гына мин табынам дип. Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Сезгә сөенечне хәбәр бирәм" ди. Сез дә үзегездән соң килгәннәргә сөенеч бирегез. Кемдә кем Аллаһтан башка илаһ юк дигән сүзенә тугрылыклы булган хәлдә шәһадәт китерсә, ул кеше иҗмаъка керә. Ягъни кем ла илаһа илlallah дип әйтә, ягъни тәүхид, Аллаһ бер дип әйтә. Ла илаһа илля Аллаһ. Ла дигән сүз юк. Илаһа илаһ. Илля мәгәр Аллаһтан башка. Аллаһтан башка. Ягъни безнеңчә әйтмешли, Аллаһтан башка илаһ юк. Илаһ дигән сүз табына торган зат. Без әйтәбез, Аллаһтан башка бүтән мин бер кемгә табынмыйм, бер Аллаһның үзе генә табына. И Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, кем шушы сүзләр әйтә ди? Сөенеч бирде. Шушы кеше иҗмаъка керә ди. Шушы кеше иҗмаъка керә ди. Ла илаһа илlallah зур сүзләр. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ваъбудуллаһа ва ла тушрику бихи шай'a." Аллаһның үзенә генә гыйбадәт кылыгыз, аңа һич нәрсәне тиңдәш кылмагыз ди. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә. Андары Аллаһ Тәгалә әйтә, бер кеше Аллаһка тиңдәш кылса, тәхкыйк Аллаһ ул кешегә иҗмаъны харам итте. Һәм аның кайтачак урыны ут. Ахиратта залимнарга ярдәмче булмас. Бу 5-нче сүрә 72-нче аят. Ягъни Аллаһ Тәгалә шушы аятта әйтә, кемдә кем Аллаһка тиңдәш кыла икән, иҗмаъка керми ди. Тамукка керә ди. Һәм ул анда мәңге була ди. Андары тагын бер аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Дөреслекдә Аллаһ Тәгалә тиңдәш тотудан башка булган гынаһларны үзе теләгән кеше өчен ярлыкый. Әмма үзенә тиңдәш тотуны ярлыкамый. Берәү Аллаһка тиңдәш кылса, тәхкыйк ул Аллаһка Тәгаләгә улы гынаһны якты ди. Бу
Kur'an-ı Kerim 4. Sure 48. ayet. Allah Teala ayette ne Allah Teala ayette Kur'an'da kim diyor Allah Teala'ga tengdaş kıla onun baracak oranı tamuk bulaşaktı. Allah Teala любой günahını yarlıkım diye no şirkini yarlıkamayım diye. Şirk o bula tengdaş kılı. Tengdaş. Kim Allah Teala tengdaşlık kıla şuşu günahını kişirmeyim diye bir koşanda. İlla meğer tövbe kılsa gına. Bu dünyada. No şuşu tengdaşlık kılı bilen tege dünya kitip bara iken menge tamukta buladı. Allah Teala Kur'an'da ayette. Nögerde ol ilgirse bu dünyada Allah'tan gafur sorarga. Tövbe kılsa Allah Teala'nı kişire inşallah icmaka kirte. Kim şirk bilen tege dünya kitip bara Allah Teala kişirmeyim diye şuşu günahlı. Onların Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel'den Allah ondan razı olsaydı soragan. Bu sahaba bula. Kulları üstünde Allah'ın ne diye hakkı var ikenini bilesin mi? Allah hamanın işesi yakşarak bilişir. Allah üstünde Allah hakkı onlarını ona gına gıybedet kulları hamana hiç nesene tengdaş tutmaları. Bunu işleseler Allah üstünde kullarına korata ne diye hakkı var ikenini bilesin mi? Allah hamanın işesi yakşarak bilişir. Allah'ın kullarına korata bulan hakkı onlarını gazap kılmal. Mine Allah Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabaga Muaz bin Cebel'e aytgan. Allah Teala'nın bizim üstümüzde Allah karşında Allah'ın üzerine tabunu. Mine Allah Teala bir deyip tanu bizim üstümüzde. Eğer de biz bunu işlesek, Allah Teala'nın bir üzerine tabunsak, Allah Teala'nın üstünde bulup tura hakkı bizge karata bizni gazaplamau deganing. Tamuqqa kiritmau. Tak. Manası bo'ldi. Andari kiramiz shuluk tema. Shuluk tema. Shagan tema. Тоже Allah Teala'ga tengdashlik qilу temasi. Masalan biz musulmonlar aytamiz biz Allah'a tabunamiz. No musulmonlar orasında da ol Allah'a tengdaş qilу kirgan. Dünya to'lgan onun bilan. Masalan, yıldızlarga qarata kelajakni aytu. То есть yıldız nima deb ataladi? Goroskop. Yashirini biluv bir Allah'a xos. Onu farishtalar da payg'ambarlar bilmaylar. Kim yashirini bilen deyip ko'razashilik etayken u imonsiz, yolg'onchi ham shaytonlarning do'stlaridan bo'lgan bir zot bo'ladi degan. Mana goroskop yıldız nima? Bunun ma'nosi nesada? Kishi o'ldi, yıldızlar kishilarga onun судьбасына ta'sir etadi. Получается, yıldızlarını Allah bilen birge teng qo'ya. То, что ol onun судьбасына ta'sir etadi. Bu da Allah Teala'ga shirk qilgan bo'lar. Agar da kishi Allah goroskopga ishona ekan, u тоже shirk qilgan bo'lar. Goroskoplarga ishonarga yaramay. Andara Allah Teala aytadi, bir kimda da ertaga nima ishlayotganini bilmaydi. Masalan, bir kishi kelajakni aytar ekan. Kelajakni. Будущее. Kelajakni aytu. Kelajakni bilan Allohgina. Kimda kim kelajakni bilan deb aytar ekan, ul da shirk qilgan bo'lar. Chunki Qur'onda ayta Alloh taolo kelajakni Allohgina biladi. Ertaga nima bo'lishini bir kim bilmaydi, Allohgina biladi. Ya'ni prognoz pogodi ruxsat etiladi. Chunki u prognoz. Agar u prognoz 100% tugul. Kimda kim aytar ekan 100% ertaga shunday
погода була дип, ул вакытта шыркылган була Аллаһка. Прогноз ул прогноз булырга тиеш. Ул 100% түгел. И поэтому киләчәкне без белмибез, Аллаһ кына белә. Мәсәлән, берәр күрәзәчегә бара икән кеше, ул сиңа киләчәкне әйтеп бирә икән. Получается, ул күрәзәче Аллаһ белән тиң үз-үзенә куйган була. Так. Аннары Мухаммад Мөсәлләм әйтте. Әгәр берәү йолдызлардан бераз гыйлем алса һәм аны кулланса, ул кеше бераз сихер гыйлеменнән кулланган булыр. То есть йолдыз нәмә, Мухаммад Мөсәлләм даже моны сихер белән дә чагыштыра. Кем ул гыйлемне һәм шуңа бәйле гамәлен арттырса, ул кеше шул кадәр үк сихерен дә арттырган булыр. Шулай Мухаммад Мөсәлләм әйтә. Әгәр берәү күрәзәчегә барып, аннан берәр нәрсә хакында сораса, ул кешенең 40 төн һәм көн намазы кабул булмас дие. Мәсәлән, берәр кеше күрәзәчегә бара икән. Күрәзәче ул сихерче. Күрәзәче, сихерче ул бер мәгънәдә килә. Народный целитель дип әйтәм, үзем разница юк. Аның асылы сихер. Асылы сихер. Кем күрәзәчегә бара икән, аның 40 көне намазы кабул булмый. Намазы кабул булмый. Кем күрәзәчегә бара, берәр нәрсә турында сораса, 40 көне намазы кабул булмый. Аннары икенче хадистә әйтә. Әгәр берәү юраучы яки күрәзәче аны барып, аны әйткәненә шанса, шунда ул Мөхәммәдкә саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә индергәнгә имансыз булды ди. То есть ул күрәзәчегә барды, нәрсәдер сорарга. Бу бер мәсьәлә. Икенче мәсьәлә шанды күрәзәчегә. Беренчесе просто сорады гына. Икенчесе күрәзәчегә шанды. Шанды икән, ул диннән чыгып китте ди. Диннән чыгып китте ди. Аңар тәүбә кылырга кирәк, кире дингә керергә кирәк. Поэтому бу куркыныч әйберләр күрәзәчегә бару. Потому что күрәзәче, кем ул күрәзәче? Күрәзәче ул шайтаннарга табына, җиннәргә табына. Потому что җиннәр аңа булышмый, пока ул җиннәргә, шайтанга табынмый. Шайтанга, җиннәргә табынгач булгач, ул үзе дә мусульман түгел. Ул уже диннән чыгып киткән. Ул уже шайтанга табынгач, Аллаһ белән рәттән шайтанга табына килеп чыга инде. Кем күрәзәчегә бара, ул получается күрәзәчене Аллаһ белән тиң кылган була. Андары хадистә килә. Гайша анабыз әйткән, Гайша бу Мөхәммәд саллаллаһу хатыны. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм күрәзәче турында сорасалар, юк нәрсә дип җавап бирә иде. Кайбер чакта күрәзәче сөйләгән сүзнең дөрес булып чыгуны телгә алынса, ул анысы җин урлап төшкән һәм дустына тапшырган бер хак сүз. Ул аңа 100дән артык ялган сүзне катнаштыра. Хәзер моны аңлатам иншалла. Мәсәлән, әйтәбез, берәр кеше килде икән күрәзәчегә. Анда утыра бит инде ул, монда кешеләр килде. Күрәзәче сразу сезгә әйтә мәсәлән. Син шундый авырт белән авыртасың ди, машина шундый кеше калды ди. Син үлсен каян беләм икән ул. И шушы кеше, который монда килде, аңар ышана башлый. Каян белә ул күрәзәче, что дигәндә машинада шундый кеше утыра, син шундый авыртуың. Күрәзәчегә шайтаннар килә, җиннәр килә. Җиннәр колагына әйтә. Бар параллельный дөнья. Фәрештәләр һәм җиннәр. Коръәндә аят бар, прямо сүрә бар җиннәр турында. Ул без аларны күрмибез, алар безне күрә. Шул җиннәр белән связьгә кереп, җиннәр аңар әйтә. То есть күрәзәче җиннәргә, шайтаннарга табына. Именно бу җиннәр
Менә әйтәбез, мәсәлән, җиннәр. Өскә менеп, күккә тыңлыйлар хәбәрне. Аллаһ Тәгалә хәбәр әйтә бер елга фәрештәләргә, бер ел алга. Шушы җиннәр менеп күккә тыңлыйлар. Итшәләр, кемгә күрәзәчегә әйтәләр. Күрәзәчегә әйтәләр. Бер хак сүзгә йөзне һаманнан да күбрәк ялганны истиләр ди җиннәр. Поэтому кай вакытны күрәзәченең сүзе киләчәк әйткәч туры килергә мөмкин. Шул сәбәпле. Күрәзәче белми, ул просто шайтан аңа әйтә, ите ул бер сүзгә хакка ялганны исти ди. Менә бу күрәзәчеләр буенча. Андагы тема туры шуңа шаган бити, тылсым һәм җепләр тагу. Хәзер икенче тема керә бити. Бити тылсым. Тылсым ул талисман. Талисман монда тагу булайын. Ярдәм сорау ул сораучының көчсезлеген, мохтаҗлыгын күрсәтә. То есть без Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, без күрсәтәбез мохтаҗлык Аллаһтан. Без Аллаһка мохтаҗ. Әмма мондый көчсезлекне Аллаһ каршында гына күрсәтергә мөмкин. Гыйбадәтнең асылы шуннан гыйбрәт тә инде. Моннан тыш ярдәм сорау ул әлеге нәрсәнең синең хаҗәтеңне үти алуын, ниндидер файда китерә яки зарарны бетерә алуын тану ул. Ягъни мәсәлән, кеше тылсым такты икән монда. Ул получается шушы тылсымны уйли зур дәрәҗәгә куя. Ул аны булша дип уйлый. И шушы тылсымны Аллаһ белән рәттән куя килеп чыга. Бу хаҗәтне үти торган нәрсә ул Аллаһ кына. Бу тылсым синең хаҗәтне үти алмый. Аның бер ни файда китерә алмый сиңа. Машинага астымы, моны астымы, ул сиңа бер ни файда китерә алмый. Это просто кешегә внушение үз-үзенә ясады ул. Шайтаннар вәсвәсә кыла, һәм кешеләр внушение ясады, ул үзенә шулай внушать итте. На самом деле бу талисман кешегә булышмый. Шушы талисманны утка атсаң да, суга атсаң да, ул үз-үзен уттан да коткара алмый дигән. Не то, что ул безгә булышу. Безгә булыша ала только на самом деле Аллаһ. Ул безне бар кылды, ул безгә ризык бирүче. Кулны күтәреп Аллаһтан турыдан сора, ул сиңа ярдәм бирә. Иншаллах. Менә бу бити. Ягъни Мәккә мөшрикләре бу Мөхәммәд пәйгамбәр сәлләллаһу вакытында мөшрикләр путларга, сынымнарга табынучылар. Күз тиюдән һәм җиннәрдән саклый дигән ният белән беләкләренә бронзадан ясап беләзекләр кигәннәр. Йылан чагудан саклый дип муеннарына һәм кулларына җепләр бәйләгәннәр. То есть кем шулай ук талисман тагамында, или монда җеп бәйли, или берәйни беләзеккә нәрсә кия монда, ул мине саклый дип, ул получается Аллаһ белән тиңдәш куя шушы беләзек монда кигән нәрсәне. Ул була ширк, ул була Аллаһка тиңдәш кылу, ул була зур гынах. Дальше тема килә хурафатларга шану, шымлану. Менә бу хурафатлар татарларда күп ул. Менә монда укыйм. Кай берәүләрнең тормышында шымлану, шикләнү, юраулар тулып ята. Алай гына түгел, һәр ырым хәрәкәтне төшкерү, йеткерүне ниндидер хурафатка бәйлиләр. Нәрсәгәдер булса да юрыйлар. Иртән кроватьның кайсы яганнан, кайсы аяктан торып басудан башлап. То есть әйтәләр бит не стой ноги стал дип инде. Бу була получается хурафат. Хурафат урысча нәрсә була ул, исемен оттым. Менә дальше. Андары ничек ятып йоклаулары барысы да диярлек ниндидер юрау ышануларга барып тоташа. Күп җирләрдә ишек тупсасы аша кул бирелеп күрешүне гынак дәрәҗәсендә күрәләр. Ул бездә бар. Менә ишек тупсасы. То есть ишек тупса аркылы күрешәргә ярыймы, ярамыймы? Это суеверие килеп чыга. То есть хурафат. Моңа ышанды икән кеше,
Аллаһка тиңдәш кылган була. Зур гына кылган була. Күрешмәйбез инде. Дальше киләбез, барабыз. Андары иске йортның нигез ташын, нигез балчыгын кабат файдалануы кешеләргә зыян китерә дип уйлыйлар. Менә иске йортның нигез ташын куллану. Причем тут монда нигез ташы, монда сиңа ничек ул син сүйтмәгә белә әйтә, ничек белә әйтми. Андары икенче, андары сирень. Сирень буенча ул бездә бармы, юкмы, әйтә алмыйм. Сирень, кайын дип килә. Сирень, кайын, чыршы агачлары. Чыршы агачлары. Утыртырга ярамый диләр. Имеш, кайын утыртсаң, гомер буе саргаеп яшисең. Кайгым бетмәс дип. Siz күп беләсез икән моны. Элеккеге билет бабайлар сүзеннән бездә калган. Чыршы утыртсаң, шул чыршы синең буе булып үсеп җиткәч син үләсең. Асын ишеткән юк. Сирень ниши? 5 ел чыкса бәхет Монда булсын дип кабул итә. Сирень турында язылмаган әле. Правильно. Кыскасы, әнә шундый юк барга ышанулар, сәбәпсез куркулар, шомланулар безнең тормышта шактый зур урын алып тора. Икенче төрле әйткәндә, хурафатларга, ырымнарга ышану хәтта дин дәрәҗәсендә яши дисәк тә артык булмас. Кешеләр үзләре курка торган нәрсәләрдән, үлемнән, бәла казалардан, сырхаулардан, хурафат, ырымнар белән сакланырга тырышалар. Бик күпләр үзләрен мусулман дип санасалар да, башлыча дин белән түгел, хурафатлар белән яшиләр. Һәм хурафатларга ышану аларның каннарына бик нык сеңгән. Халыкта ырымнарның икенче төрлекләре дә күзәтелә. Әйтик, мәйтне озаткан вакытта 2 тәлинкәнең берсенә 10, икенчесенә ярма салып куялар. Имеш, мәйт йорттагы ризыкны, бәрәкәтне алып китмәсен. То есть ризык бәрәкәт. Ризык бәрәкәт. Ул кем кулында? Аллаһ кулында ул. Ул мәйтнең кулында түгел. Мәйт синең бәрәкәтен алып китә алмый, мәйт синең ризыкны алып китә алмый. Сиңа Аллаһ язган ризыкны шул хәтле киләчәк ул сиңа. Так. Андары мәйтнең кәфенлегенә күкрәк турысында җавап нәмә беркетеп куялар. Шуның ярдәмендә ул кабердә фәрештәләрнең сорауларына дөрес җавап бирә алыр дип уйлыйлар. Җавап Лама. нәмә мәсәлән дип әйтәбез. Җавап нәмә? Нәрсә ул? То есть Мухаммад саллаллаху әйтте, кабергә кергәч, 2 фәрештә килә, имтихан ала кешедән. Сорыйлар, Раббым кем, динең ни, пәйгамбәр кем дип 3 сорау. 3 сорауга җавап бирә алса, имтихан бирә. Моңар оҗмактан ишек ачыла, уланда ләззәттә, рәхәттә ята ди. Шул сәбәпле, теге видимо гыйлемсез сәбәпле кайбер кешеләр шушы җавап нәмәне шушы кеше белән тыгып җибәрәләр. Шпаргалка, теге. Гомер буе Аллаһ Тәгалә белмәгән, танымаган гынаһлар кылып йөрде, хәмерләр чөп йөрде. Шпаргалка ала да укый да җмакка кирип китә. Менә шуңа бер җитмәгән инде. Менә укып белсен диде. Җмакка кирер өчен юл җиңел түгел. Җиңел түгел. Бу дөньяда 2 миллионлык машина алыр өчен простой рабочийга ничә ел җыярга кирәк. Мәсәлән, алабыз 100 мең сум. Мәрәгездә 100 мең сум эшләгәнез бармы? Монда андый юк бугай эшләүчеме? Если только вакытта китеп эшләсәләр. Алабыз моның яртысын 50 мең индеме? 50 меңне кулланырга аласың акчаны, 50 меңне җыеп барасың. Ничә ай кирәк 2 миллионга җыярга 50 меңне? 20 ай.
20 ай, әле 1 миллион. 1 миллион. 40 ай, 40 ай килеп чыга. 40. 40 ай ничә ел килеп чыга ул? 3 елдан артык. 3 ярым. Әле ул шундый зарплата булса кешедә. Шундый зарплата булса. Бездә анда юк та әле ул. 2 миллионлык машина алыр өчен күп мәшәрә кирәк әле. Без телибез җумакка шпаргалка белән кирип китәргә тиз генә инде. И бу килеп чыга Аллаһ Тәгаләне гаделсезлектә гаепләү. Иң гаделле зат ул Аллаһ, аның да гаделле зат юк. Любой мелочь карый. Менә кыямәт көндә Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, бер кичкенә генә тузан бөртеге яхшылык эшләгән булса ди, аны күресен ди, үчәгә куялар. Бер кичкенә генә тузан бөртеге начарлык эшләгән булса, аны үчәгә куялар. Аллаһ Тәгалә иң гаделле. Бу дөньяда ул 100% гаделлек булмаса да, ул китә кыямәт көндә. Кыямәт көндә 100% гаделлек булачак. Аллаһ кашында анда җавап бирәсе була. Дальше. Андары егетләрне армияга озатканда идәнгә бодай сибәләр. 2 кисәк ипи алып, аны сакларга алып куялар. Батчаға кыстырып қоялар. Да. Бу егетнең ризыгын üzülмәсен, ул армиядан исән-имин әйләнеп кайтсын дигән ният белән эшләнә. То есть опять ризык нәрсә беләндер орын белән бәйләү. Ризык Аллаһ белән бәйләргә кирәк. Аллаһның кулында ризык. Аллаһ бирүче ризыкны. Аллаһ бирмәсә булмый. Аллаһ бирсә генә була. Андары кайбер гаиләләренең абзарында бауга асылган тишекле таш саклана абзарда. Монысы мал туар күп булып үлчесен өчен. Бармы ул монда? Элек булды, хәзер юк инде. Билет заманында булды инде. Һәр өйгә бәхетсезлек кермәсен өчен баскычка ат дагасын кадап лак куялар. Асыба. Сәлдә барды, бу кыз. Бар. То есть подкова дип атлайды ул. Урысча подкова да. Син шушы подкованы уйлыйсың, сиңа хәзер аны куйсан, сиңа җиннәр, шайтаннар кермәс дип, бәла казалар кермәс дип, и син получается Аллаһ Тәгаләнең сыйфатын шушы подкова биргән буласың. Әләнең подкованы вот бұрып қоя кирәк. Менә булай әйләнеп чап битмәсен. Ә булай куйсам чап китә дигән. Да. Дәүләт. То есть Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, дин тоту белән мин сезгә наоборот тормышны җиңеләйтәм ди. Кеше диннән ерагая башласа, менә шушы ырымнар керә башлый. Ә каян динне моңа гыйлем кирәк? Коръәннән һәм Пәйгамбәр сәламның сүзләреннән. Шуның өчен кеше Аллаһ Тәгаләнең гыйлеменнән ерагайган саен шушы ырымнар керә. Яннары әйтә башлыйлар бу әби бабай дине дип. Әби бабайга кандыр кергән ул менә шулай башка диннән кергән. Ислам динне саклый торган әйбер ул гыйлем. Ул Коръән һәм Пәйгамбәр Мөхәммәд сәламның сүзләре. Һәм галимнар. Да бер хәзрәт әйтә, без дә әби бабай кайчандыр булабыз ди. Безнең дә бит инде балалар булачак, нуклар булачак, алар да безнең тыңлаячак ди. Гыйлем алырга кирәк ди. Әби бабайдан, гыйлемне әби бабайдан ди. Теге гыйлемсез әби бабайдан түгел. Гыйлемне. Кем ул гыйлемне безнең бабайлар булган? Марҗани. Ишкән бар Марҗани галим булган. Менә шуннан гыйлем алсагыз була. Резади бин Фахретдин. Менә ул галим булган. Татарларның теге мәсәле Сталин вакытында булган муфти. Менә ул безнең бабай. Менә шуннан гыйлем алсам була, аның китаплары калган. Ул наоборот каршы яза шушы нәрсәләргә, шушы әйберләргә. Поэтому безнең әби бабай дигәндә гыйлемне әби бабайларга карарга кирәк. Алардан гыйлем алырга кирәк. Андары яз көнне чәчүгә чыккач, буразналарга тавык йомыркасы тәгәрәтәләр. Шулай иткәч, уңыш мул була дип ышаналар. Асын күргән булмады инде. Ул инде колхозда кем эшлиләр. Элегрәк булган, хәзер юк. Булар хурафат ырымнарның кайберләре генә. Шундыктан алар бик күп Резадин бин Фахреддин әйткәндәй, сөйләгәннәре бер булса, сөйләмәгәннәре 1000. Бүген ничә минут әле ул? 36.
Кемдер әйтергә мөмкин, шундый нәрсәләргә ышануның кемгә нинди зыяны бар? Зыяны бар дигән. Һәм ул зыян гаять зур. Хурафәткә ышану аркасында мусулманның иң зур байлыгы булган иманына, диненә зыян килә. Төгәлрәк итеп әйткәндә, ул имансыз кала. Чөнки иман белән хурафат бер-берсен юкка чыгара торган ике төшенчә. Иманы булган кешедә хурафәткә урын юк, хурафәткә ышанган кешенең иманы юкка чыга. Ислам дине буенча иманлы булуның бер шарты тәкъдирнең Аллаһ Тәгаләдән икәнне ышану. Менә бу иман дигән төшенчә ул бик зур байлык. Моны иманны бирүче Аллаһ. Аллаһ бирүче моны. Иманнан да зурак байлык юк. Нәрсә ул иман? Ул тәрҗемә ителә ышану. Ышану. Кемгә ышану? Иманның алты баганасына. Беренчесе Аллаһка ышану. Икенчесе фәрештәләренә ышану. Өченчесе китапларга ышану. Дүртенчесе пәйгамбәрләргә ышану. Бишенчесе кыямәт көне ышану. Һәм алтынчысы тәкъдир, язмышка ышану. Менә бу иманның алты асылы. Мәдрәсәләрдә, вообще, ислам университетларында шушы мәсьәләне зак еллар өйрәнәләр. Әле Аллаһка ышану да әле берничә том китаплар галимнәр язалар. Фәрештәләргә ышану да тоже берничә том китаплар язалар. И бөтенесе алынган Коръәннән. То есть, без Коръәнне укысак, күп әйбер анламыйбыз. Мәсәлән, әгәрдә, беренче класс укучы 11 классның материалын караса, ул аны бетерми. Или, мәсәлән, университет материалын аны бетерми. Нәкъ без шулай ук, как высшая математика анамаган кебек, Коръәнне аны бетермибез, аны анар өчен кирәк Коръән тәфсирен карарга. Коръән тәфсире бу галимнар безгә анатма биргәннәр һәр аятка инде. Менә Аллаһка ышану, фәрештәләргә, китапларга, пәйгамбәрләргә, кыямәт көне тәкъдиргә. Һәм шушы иманны ныгыта торган әйбер ул ислам. Ислам тәрҗемә ителә буйсыну. Буйсыну. Аллаһка буйсыну. И бу шул исламның 5 баганасы бар. Беренчесе ла илаха иллаллаһ дип әйтте. Ул шаһадат. Кеше ислам диненә ашһаду ан ла илаха иллаллаһ ва ашһаду анна Мухаммад расулуллаһ дип иман китереп дингә керә. Мин шаһадат бирәмен, Аллаһтан башка илаһ юк. Мин шаһадат бирәмен, Мухаммад Аллаһның ишесе дип. Саллаллаһу алейһи ва саллям. Икенчесе уже намаз. Көнә 5 тапкыр. Өченчесе закат, ул байлар, мискиннәргә түли садака. Дүртенчесе ул ураза туту, Рамазан аенда. Бишенчесе хаҗ. Менә бу ислам дине асыллары. Әгәр дә кеше моңа ышанып, шушы нәрсәне үти икән, ул иманын ныгыта. И Аллаһ Тәгалә иманны биргән була. И шушы иманны аны сакларга кирәк. А шушы иманны боза торган нәрсәләр бар. Ул менә бу ширк әйберләр, хурафатларга ышану. И менә бу ширк гамәлләребезне юкка чыгара. Бер хәзрәт әйтмешчә, мәсәлән, шишмә суы, без бер чиләк су алабыз. И шушы шишмә суга бер чиләккә колорадский жукка каршы, который бар бит әле теге. Агу, бер тамчы гына салабыз. Шушы чиләктәге булган суны бөтенесен агула бетерә.
Нәкъ шулай без намаз укыйбыз, ураза тотабыз, хаҗ кылабыз. И менә шушы хурafәтләргә шану, әйтәбез, бер тамчы кирде дип. Бөтен гамәлләрне агыла бетерә. Менә ул хурafәтләргә шану, менә шундый зыян китерә кешегә. Иманна нык каты зыян китерә. Иманны даже юкка чыгара дигән. Кеше даже үләргә мөмкин имансыз Алла сакласын. Менә бу иман, ислам бик мөһим әйберләр. Шуның белән без иҗмага керәбез иншаллах. Так, безнең еще 6 минутта бар. 7 minutlar var. 6 Так, менә бу еще ла илаха илляллах турында. İslam dini nigeze bular la ilahe illallah diye beytu. La ilahe illallah. Bunun tercümesi Allah'tan başka tabana tırgan zat, layıklı zat yok. Allah'tan başka tabana tırgan layıklı zat yok. Bir Allah'a gana min tabanam deyip sin şehadet biresin. Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, kim la ilahe illallah diye beyte, öyle şuşa sözler bilen o icmaqa kiradi. Navit naşuşa la ilahe illallah'ını buza tırgan naşuşu hurafetler ol buza. O yuqa da çıgara diyen. Imne bu Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, kıyamet günü ölgenden sonra Allah Teala bizi tiriltə. Yani dünyanın başlangıcı var, dünyanın ahırı bulacak, dünya bitecek. Kur'an'da ayetler küp kile oturunda. Dünya bitkeş, bütün eyber ölü bite. Onları Allah Teala bizim bütünümüzü kıyamet günü tiriltə. Kıyamet günü tiriltə, yanda kim la ilahe illallah bilen yaşadıyken, o icmaqa kire inşallah. Kim yaşamadıyken, o hatta kıyın hal bula deyip bir kişi gelir deyip kıyamet günde, bir kişini alıp gelirler Allah karşına. Onun günahları bir köp bulur. Tov günahlar bulur. Allah Teala sorar ondan, sende biremindi izgilik var mı deyip. Bunda qara, teginde qara, birese görmez yok deyip aytar. Allah Teala aytar, zato bizde var deyip. Tegi soptara nindi izgilik. Bir kıyağaza olup gelirler, kıyağaza la ilahe illallah yazılgan. Ул күрәсен дөньяда булганда аны чын күңелдән әйткән булган ла илаха иллаллах дип, Аллаһка шанып инде. Шул кеше әйтер Аллаһка, а что это по отношению к моим грехам? Минем гөнаһлар белән чагыштырганда нинди ул дип. Аллаһ та кушар, кушыва куярга аның гөнаһларын. Икенче якка ла илаха иллаллахны куярга. Шушы ла илаха иллаллах шушы гөнаһларны басар дигән. Хадистә әйтелгән ла илаха иллаллахны бер нәрсә дә баса алмый. Ул бик авыр, ул күкләрдән дә җирдән дә авырак дип килә. Шуның өчен шушы сүзне ешрак әйтеп йөрергә кирәк. Ла илаха илlallah дип әйткән саен фәрештәләр безгә савап булып язып баралар. Ул телдә җиңел, үчәүдә бик авыр булачак, кыямәт көндә савап та инде. Ярар, шуның белән булды бүгенгә. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.